Так, у нас песенный марафон продолжается. Пока эта неделя еще татарские песни будут, потом дальше что-нибудь посмотрим. Интересно, я русские редко пою или вообще не пою, но может будет угореть попеть. Сегодня песня у нас одного классного мужичка, которого мархум Каим дирал, так скажу на татарском, Альфис Хаямов. Песня называется «Кильсин, кильсин, узем киль». Все, поехали. Там гармонист тот же самый человек, я уже не буду его называть, как его зовут. Поехали. Mene tağın kızlar җитте, mene tağın yaprak kıyılar, salkın күзнең сары төсе, салышсала күңел боега. Каян сине эзлим микән, кошлар белән киттем микән, иннәремдә талмас җилкән, юлларымда сары ширәм. Килсин, килсин, үзең кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә соң түгел. Килсин, килсин, үзең кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә соң түгел. Көзге тойгы салкын җиледән, ишегемне әллә боегып, син яшәгәч яшим мин тын, күңел белән сиңа суенам. Килсин, килсин, үзең кил, яратам, шуны бел. Килсин, килсин, үзең кил, әле дә соң түгел. Классная песня. Пойте песни.